Алдагы кутлау сәламебез без Николаевка районы Зур Ширкле авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 51 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мөнирә Ибраһим кызы Нугайбекова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Җәмил, кызы Алсу, улы Хамза, кияве Камил, килене Мәдинә, оныклары Алия, Хамид, Ильяс кутлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерлем минем, хатын-кыз ирнең дәвамы, иратның бөтен тырышы, нинди булуы хатыннан бәйле. Язмышыма сине миңа бүләк иткәне өчен шатланам. Матур, назлы күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирүче кешемсең. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим. Яраткан хатыным, бүген күркәм туган көнеңдә, әгәр рәнҗеткән мизгелләрем булса, гафу үтенеп, барысы өчен рәхмәт укыйсым килә. Синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Теләгем бер, саулык, сәламәтлек. Минем яратуымны сизеп, бала оныкларыбызга куанып, бергә дә алда яшигәле. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа, сөеклем. Туган көндә синең күзләреңә карап, рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр, килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Баш очыңда һәр чак аяз булсын, җылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз оныкларда булды киләчәк. Син бит безнең иң хуш исле гөлем, иң матур үскән ал чәчәк. Матур хатын-кыз, ярата белгән әни, бар җанын кызганмаган әбекәй син өстәвенә. Бу тормышта ни барында син үзең булдырырга өйрәттең безне дә. Көчле холкың сиңа бар якта да ярдәм итә. Каярада бар затка да өлгерә торгансыңдыр, таң калабыз. Бар җирдә дә пөхтәлек, матурлык ярата. Өч почмак, бәлеш, тәмле ризыклар пешереп ул кунакчыл хуҗабикә буларак дус туганнары белән аралашып яши. Оныкларыңның да күңелләрен күреп, гел аларга бүләкләр ясап торасың. Алар өчен иң якын дуста була алдың. Кадерле, газиз әниебез, бәйрәмең көнендә сиңа гел янәшәбездә булып, безнең бар казанышларыбызга шатланып яшәвең өчен рәхмәт укыйбыз. Гел безнең хакта уйлап, кирәк чакта киңәшләреңне дә биреп яшисең син. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Котлыйбыз әни туган көнең белән, чын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлебездән безнең бар галәмне бирер идек сиңа китереп. Нинди сүзләр табыйк котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп, әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез. Котлы булсын матур бәйрәмең, җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Хөрмәтле Мөнирә Ибраһимовна, матур юбилейгыз мөбарәк булсын. Алдагы Хөрмәтле Мөнирә Ибраһимовна, матур туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырда бары сезнең өчен яңгырый. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедә икебез, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Бик
зур шакларын. Искә алык бүген бергә үткәннәрнең яхшы якларын. Яшь